Инде хөрмәтле җәмәгать, адам баласында калып дигән нәрсә бар. Һәм шушы калып сәламәт булырга мөмкин, һәм авыру булырга мөмкин. Һәм калыпның төрле авырулары бар. Ул мисал өчен көнчелек авыру, мисал өчен нифаклык авыруы. Бүген инде мин иншааллах калыпта булган бер куркыныч авыру, ул тәкәбберлек. Русча высокомерие, тәкәбберлек авыру хакында сөйләп китмәкче булам. Инде хөрмәтле җәмәгать, тәкәбберлек дигән авыру ул бик куркыныч нәрсә. Һәм тәкәббер кешегә шушы авырудан котылу бик авыр, әгәр дә аның иманы булмаса, яисә иманы булып та заиф булса. Шуңа күрә шушы авырудан котылуның чарасы бары тик Аллаһ субханаһу ва таалагә буйсынып, хакыйкый рәвештә иман китереп, үзеңнең Аллаһ субханаһу ва таалагның кулы икәнлеген таный белү. Инде тәкәбберлек хөрмәтле җәмәгать берничә төрле булырга мөмкин. Шуларның берсе ул Аллаһ субханаһу ва таалагның сүзләрен, Аллаһ субханаһу ва таалагның динен кабул итмәс өчен тәкәбберләнү. Ягъни бу иң куркынычы булып санала. Хаклыкны танымау. Хаклыкны танымау, Аллаһ субханаһу ва таалагны танымау үзеңнең тәкәбберлегең аркасында. Үзеңнең башкаларга караганда үстенрәк икән дип уйлау сәбәпле. Шулай ук кешеләр арасында, кешеләрдә тәкәбберләнү, башкаларга карата тәкәбберлек күрсәтү, масаю, кылану, үзеңне башкалардан үстен күрү. Булар барысы да тәкәбберлек һәм Аллаһ субханаһу ва тааля каршында бик зур гөнаһлы нәрсәдер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Калбендә бер тузан бөртеге кадәр тәкәбберлек булса, ул кеше җәннәткә кирмәс" ди. Ягъни синең күңелеңдә тәкәбберлек хисләре бар икән, Аллаһ сакласын, андый кеше җәннәткә кирмәячәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримнең бик күп урыннарында дөреслектә Аллаһ субханаһу ва тааля тәкәббер булган кешеләрне яратмый дип бик күп урыннарда бәян кыла. Һәм шушы тәкәбберлеккә илтә торган сәбәпләрне тыя Пәйгамбер Аллаһ субханаһу ва тааля мисал өчен: "Ва ла тамши фил арди мараха". Син җир йөзендә күкрәк киереп, мактанып, тәкәбберләнеп йөрмә. "Иннaka lan tahriqal arda wa lan tablugha al-jibala tula". Дөреслектә син күпме генә шулай тәкәбберләнеп йөрсәң дә, син барыбер җирне юктан бар кылмадың. Җирне йырта алмыйсың. Һәм күпме генә тәкәбберләнеп йөрсәң дә, син тауларның зурлыгына ирешә алмыйсың ди. Күпме генә кабарынып, тәкәбберләнеп йөрмә, син барыбер таулар кебек була алмыйсың, җирне ярата алмыйсың, барлыкка китерә алмыйсың дип Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә тәкәбберләнеп йөрмәскә әмер итә. Шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля Луқман сурасында: "Ва ла тусагир хаддака лин-наси ва ла тамши фил арди мараха. Инналлаһ ла юхиббу кулла мухталин фахур". Һәм син үзеңне шиереп, йөзеңне шиереп башкалардан йөзеңне бурмады. Һәм җир өстендә тәкәбберләнеп йөрмәде. Дөреслектә Аллаһ субханаһу ва тааля мактанчы булган, тәкәббер булган кешеләрне яратмый дип Аллаһ субханаһу ва тааля бәян итә. Һәм хөрмәтле җәмәгать, тәкәббер булу ул шайтан сыйфаты. Мөмин мусламанда андый сыйфат булырга тиеш түгел. Һәм иң беренче тәкәбберләнгән мәхлук ул иблис, лаънахуллаһ. Аллаһ субханаһу ва тааля Адам алейхиссаламны бар иткәннән соң, фәрештәләргә сәҗдә кылырга әмер иткәннән соң, фәрештәләр сәҗдә кылып, иблис кенә сәҗдә кылудан баш тарта. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля: "Нигә син сәҗдә кылмадың? Тәкәбберләндеңме?" дип әйткәч, иблис нәрсә ди? "Ана хайрун минху". Ана хайрун минху, мин аннан яхшырак ди. Менә шуннан килеп чыга. Әгәр дә син үзеңне башкадан яхшырак дип уйлыйсың икән, димәк инде синдә тәкәбберлек хисе бар дигән сүз. Мин аннан яхшырак ди. Дөреслектә син мине Раббым ди, Аллаһ Тәгаләгә. Син мине уттан яраттың, аны балчыктан яраттың ди.
Һәм шайтанның уйлавы, фикере буенча ут ул балчыкка караганда яхшырак. Һәм ул үзе адәмгә караганда яхшырак. Шуңа күрә ул тәкәбберләнеп Аллаһ Субханаһу ва Тааляның әмренә буйсынмый һәм мәңгелек ләгънәткә дучар була, җәннәттән куылып, җәһәннәм белән вәгъдә ителә. Һәм аннан соң китте кайбер кешеләр шушы юл буенча, тәкәбберлек юлы буенча, хаклыкны танымау юлы буенча. Шулар арасыннан Фиргавун, ул нәрсә дип әйтә тәкәбберләнеп, "Ана раббукумул а'ла" ди. Мин сезнең бөек Раббыгыз ди. Аллаһ түгел, мин сезнең бөек Раббыгыз. Шуңа күрә сез миңа буйсынырга тиеш дип, үзенең тәкәбберлеген күрсәтә бөтен халкы алдында. Шулай ук Намруд, ул да тәкәбберләнеп Аллаһ Субханаһу ва Тааля үтерүче һәм терелтүче дип әйткәннән соң бер кеше аңа ул ике кешене китерә дә, берсен үтерә, берсен исән калдыра һәм нәрсә ди? Мин дә үтерүче һәм терелтүче. Менә мин берсен үтердем, икенчесен тереп калдырдым ди. Тәкәбберләнеп, горурланып, масаеп, үзенең дәрәҗәсен күтәрер өчен шайтан юлыннан барып, үзенә шушы шайтанны имам иттереп куя. Һәм аның артыннан бара. Шулай ук Курайш кафирләре һәм мушрикләре тәкәбберләнеп Аллаһ Субханаһу ва Тааляга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям чакыргач, алар нәрсә дип әйтә? "Ва мар рахману?" Кем соң Рахман ди? Без аны белмибез. Аллаһ Тааляны белмибез. Кем соң Рахман? "Анажуду лима та'муруна?" Син безне без белмәгән нәрсәгә сәҗдә кылырга кушасыңмы дип. Алар белмәделәрме Аллаһ Тааляның кем икәнлеген? Әлбәттә белделәр. Әмма ләкин менә шушы тәкәбберлек сәбәпле, алар менә шушы хаклыкны кабул итмәделәр. Һәм дә инде хөрмәтле җәмәгать, без аңларга тиешбез, тәкәбберлек ул зур афат. Һәм шушы тәкәбберлек сәбәпле кеше хак юлдан тайпыла. Хак юлны күрми башлый. Һәм ул иң куркынычы хаклыкны кабул итми. Пәйгамбәрбез Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә, Фиргавун һәм аның кавмы турында: "Ваҗахаду биха вастайқанатха анфусухум зулман ва гулува, фанзур кайфа кана аक़ибатул муфсидин" ди. Алар Аллаһ Тааляны инкар иттеләр. Фиргавун һәм аның гаскәре Аллаһ Тааляны инкар иттеләр. Әмма дә ләкин калибләрендә һәм үзләренең җаннары белән алар Аллаһ Тааляның барлыгын, бөеклеген белделәр ди. Ләкин белә торып, хаклыкны белә торып тәкәбберләнделәр һәм кара син аларның шушы муфсид булган җир йөзендә бузыклык таратучыларның нәтиҗәсе. Нәрсә булды? Суга батып һәлак булдылар. Шуның белән тәкәбберлекләр дә юкка чыкты һәм иң куркынычы мәңгелек җәһәннәм әһелләреннән дә булдылар. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Ибн Масъудтан китерелә торган бер хадистә җәннәткә кирмәс кемнең калбында бер тузан бөртеге хәтле генә тәкәбберлек булса да дип әйткәч, бер сахаба сорый: "Эй Расулуллаһ, әгәр дә кеше матур кием киергә һәм матур аяк киеме киергә ярата икән, бу да тәкәбберлекме?" дип сорагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһ Тааля матур һәм матурлыкны ярата" ди. Әмма ләкин тәкәбберлек ул хаклыкны кабул итмәү һәм башкаларга түбәнсенеп карау, башкаларны кыерсыту дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Ягъни син әгәр дә матурлык өчен дип Аллаһ Тааля ярата дип матур кием һәм матур аяк киеме киеп йөрисең икән, монда зыян юк. Әгәр дә ул синең киемең белән син әгәр дә тәкәбберләнеп йөрмисең икән, әйне менә хаклыкны кабул итмәү һәм кешеләрдән үзеңне өстен шутлау, менә шушы була ул тәкәбберлек. Бу Муслимдә китерелә торган хадистә. Һәм менә шушы кешенең тәкәбберлеге аркасында Адам баласы хак юлны күрми һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля андыйларны адаштырганнан адаштыра бара. Ағраф сүрәсенең 146 аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Саасрифу ан аятия аллазина ятакаббаруна фил ард бигайрил хаққи." Мин үземнең аятларымнан бурып җибәрәмен шундый кешеләрне, кайсылары хаксыз тәкәбберләнеп йөриләр җир өстендә ди. Ягъни җир өстендә тәкәбберләнеп йөргән кеше Аллаһ Субханаһу ва Тааляның мугъҗизаларын, аятларын күрми.
Ve iyyarav kull ayetin la yu'minu biha. Hem alar küp mегенә Allah subhanahu wa ta'ala'nın mucizelerini, ayetlerini görseler de alar ona iman getirmezler. Ve iyyarav sabila rushdi la yettehizuhu sabila. Hem eğer de alar doğru yolunu görseler, bu yol bir doğru yol deyip anlasalar da alar onu doğru yol deyip olmazlardı. Baribir doğru yolunu deyip bilseler de şu doğru yol boyunca barmaslardı. Ve iyyarav sabilan gayy yettehizuhu sabila. Eğer de alar adaşı yolun görselerdi, alar onu özlerine yol deyip alırlardı. Alar bilirler özlerinin hatada ikenliklerini, özlerinin yalgız ikenliklerini. Lakin baribir şu yolunu özlerine yol etip alırlardı. بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ. Niçin? Çünkü Allah bizning oyatlarimizni, bizning mucizelerimizni yolg'onga tuttular, ham g'afillardan buldular deb Allah subhanahu wa ta'ala aytadi. Demak, agar da kishining ko'nglida takabbürlik bor ekan, o'zini boshqalardan ustun ko'rib, masayib yeri ekan, u kishi adasha, hatto to'g'ri yo'lni ko'rsa da, shu to'g'ri yo'lni qabul etmaydi. Hatta o'zining adashgan yo'lda ekanligini bilsa da, baribir shu adashgan yo'lida boruvin davom etadi. Niçin? Chunki ular Allah subhanahu wa ta'alaning oyatlarini yolg'onga tutalar, ham g'afil, ya'ni shu qo'rqinch narsani anglab bitirmaydi. Shulay yo'q, onun asarlaridan, ya'ni birinchisi bo'ldi endi qabul etmoq haqliqni, ham onun asarlaridan u boshqalarni misqil etuv, boshqalarni kimsituv, boshqalarni xo'rlov, o'zingni boshqalardan ustun deb, yaxshiroq deb o'ylav. Nishga yetirib iblis ayta, men ondan yaxshiroq deb, odamdan. Ham Allah subhanahu wa ta'ala Fir'avn qavmi haqida shular bayon eta. Musa alayhissalom bilan Harun elchi bo'lib ularga jibarilgach, ular narsa deb ayta, kimlar sun bulardi? Bu ikki kishi, ular bizning kabi kishilardi. Ko'pmi Alloh taolo ularga mo'jiza ko'rsatadi. Lakin baribir ular o'zlarining takabbürliklari sababli ularni qabul etmay ham kirsincha aytadilar, bular kimlar sun? Ularning qavmi bizning qullardir. Bizning qullar bit ularning qavmi. Nechun bular Alloh taolaning elchilari bo'lsin deb takabbürlanib, boshqalarning haqin kimsitalar. Hamda shunga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zining hadisida aytdi, yer yuzida takabbürlanib boshqalarni misqil etib yurishlar qiyomat kunida kishi suratidagi qirmisqa qadar kichkinaroq bo'lurlar, qirmisqa qadar bo'lurlardi. Ya'ni yer ustida ular o'zlarini zo'r, kuchli, quvvatli takabbürlanib yurdilar. Qiyomat kunida ular butun kishining oyoq ostida bo'lashaqlar, ham ularga jahannamda g'azab bo'lur, ham ular shu jahannamda yonishlarning o'liklari bilan to'planirlar deb valg'ayazu billah payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zining bir hadisida aytadi. Ham bir podsho Harun ar-Rashid ismli bir bek ulug' podsho bo'lar zamonida musulmonlardan. Hatto u o'zining podsholigida yurgan vaqtda bulutlarni ko'rgach, ayta turgan bular, bulut sen yomg'ir yog'dirsang, qo'ydag'ini yog'dirsang da baribir mening yerimga teyasan deydi. Ya'ni uning territoriyasi g'alamat bek zo'r bo'lar. Ham kunlardan bir kunni bu o'ramda yurgan vaqtda mening yonimga bir yahudi keladi. Shu yahudi keladi. Yahudi ama müracaat etib qarag'ash, Harun ar-Rashid anasini senga narsa kerak deb. Shunda bu hajatini aytadi bu yahudi, ham ayta Alloh taoladan qo'rq deb, ittaqillah deb. Ittaqillah deb aytadi. Ham shunda Harun ar-Rashid o'zining otlangan hayvondan tushib, shu yahudining huzurini o'ti. Narsa aytgan shuni o'ti. Hamma aytadilar, bu bit yahudi. Shunda ul ayta, men de Alloh subhanahu va taolaning so'zlarini esimga tushirdim. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ayta, "Va idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil ism fa hasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad." Ham agarda ularga aytilsa, ittaqillah deb, Alloh taoladan qo'rq deb, onun mana shu g'ururligi, takabbürligi uyanib ketadi, ham u gunoh ishni boshlaydi. Allohdan qo'rqmishi. Fahasbuhu jahannam, onun o'rni jahannam bo'lur. U shunga loyiqli, ham ne qadar qo'rqinch ham noshar bu o'rin deb Alloh subhanahu va taolo aytadi. Ya'ni shu
Harun ur-Rashid podsho bo'lib, aning yoniga kelgach, sen Allohdan qo'rq deb aytgach, Yahudi kishisi ul aning o'zining o'ti ham shu oyatlarni esine tushiradi. Esine tushiradi. Bugungi kunda agarda bir qardosh ikkinchi bir qardoshga ittaqillah, Allohdan qo'rq deb aytar ekan, ikkinchisi yuzini shiyra, yana sen Allohdan qo'rqmaymi? Nega sen menga Allohdan qo'rq deb aytasan degan gibi. Yo'q, balki o sen nasihat izinden aytadi. Balki xoqliq aytadir. Jazakalloh xayron deb Alloh taoladan qo'rqirga kerak, hurmatli jamoat. Shulay Abu Zar al-Ghifari radhiyallohu anhu bir vaqt Bilal radhiyallohu anhuga noshar so'z aytadi. Ey qoraning bolasi deb aytadi. Chunki Bilal qora tanli bo'lar, Abu Zar oq tanli bo'lar. Ham shu Abu Zar radhiyallohu anhu Bilalga aytadi, sen qoraning bolasi deb aytadi. Shu vaqtda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni to'xtatib qolar, ham aytadi, bu so'zlar jahiliyat so'zlari deb. Bu so'zlar jahiliyat so'zlari. Qoldir sen bu so'zlarni deb. Sen durust ishlamading deb. Shunda Abu Zar radhiyallohu anhu qaysi haqida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, u yolg'izgina yeri, yolg'izgina o'lashak, ham yolg'izgina qubarlashaq deb. Ham Alloh subhanahu va taolo uni kechirsin deb Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqida aytdi. Qaysi Abu Zar radhiyallohu anhu eng birinchilardan bo'lib islom qabul etadi. Ham u boshini yerga qo'yadi, Bilalga aytadi, "To'xta mening boshimni" deydi. Ya'ni o'zining xatosini anglab tavba etadi. Ham boshini idan yerga qo'yib, "To'xta mening boshimni shu aytgan so'zlarim uchun, lekin g'afur et meni, kechir meni" deb, andan g'afur etini hamma jamoat. Bugun ko'pmi kishi bir-birsini ukkalab yetib yurilar. G'afur so'rashga uyalib yurilar. G'afur so'rovni kimitib yurilar. Bugungi kunda qardashingga yilmayu, hatto tavni ko'chirib qo'yuga qaraganda da og'irroq qo'y bir kishilar uchun. Alloh bularga yaramaydi. Agarda sen xotalangan so'ngkan, nosharlik ishlagan so'ngkan birisini bu dunyoda sen g'afur etilib, takabbürlikni yengib, o'zining Alloh subhanahu va taolo quli ekanligini anglab, aning yoniga kelirga tegsin, g'afur etilirga tegsin. Nechta etib Abu Zar radhiyallohu anhu hatto boshini yerga qo'yib, "To'xta mening boshimni shunda" deb g'afur etini o'zining aytgan so'zlarini radhiyallohu anhu. Shulay yo'q, takabbürlikning asarlaridan u kishilar bilan noshar muomala qilib. Noshar muomala qilgan kishi boshqalar bilan ne uchun? Chunki u ularning darajalarini anglab o'tirmaydi. Ularni kimsitib qo'yadi ularga. Ham bir vaqt bir kishi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoniga keladi, ham ruxsat so'ray, anga kirgadi. Ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ushbu kishi haqida ruxsat etgan shushi boshqalarga nosharlik ishlaydigan kishiga dedi. Ham u kishi kirgandan so'ng Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aning bilan yaxshi etib, matur etib so'ylashadi. Hatto tegi kishi boshqalarga nosharlik qilsa da, nosharlik boshqalar bilan noshar muomala qilsa da, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishiga nosharlik bilan javob qaytarmaydi. Kirisincha yumshoqlik bilan o'zining adabini ko'rsatib so'ylasha Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Shunga ko'ra Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu aytadi, jannat bilan jahannamni Alloh subhanahu va taolo bor etgandan so'ng ular bir-birisi bilan tortqilasha boshladilar. Ham jannat aytdi, menda borliq faqirlar ham zaiflar bo'lashadi. Ya'ni kuchsizlar ham faqirlar menda bo'lashadi. Endi jahannam aytdi, menda har bir takabbur ham zulm etuvchilar bo'lashadi. Ya'ni boshqalarga qarata nosharlik qilishlar, ham takabbur bo'lishlar menda bo'lashadi deb jahannam aytadi. Muslimda keltirilgan bir hadisda. Shulay haqsiz boshqalarning ulushini kiruvda u takabburlik belgisi bo'lib turadi. Shunga sening ulushing yo'q ekan, bu belgili bir narsada sen haqsiz ravishda u ulushga kirib qilsalarga tegishli bo'lsin. Chunki bu da takabburlikning bir belgisi. Hamda endi albatta boshqalardan kuluv, misqil etib kuluv, u takabburlikning eng zo'r ko'rsatkishining birisi bo'lib turadi. Ne uchun kishi boshqalardan kuladi? Chunki u o'zini boshqalarga qaraganda yaxshiroq deb o'ylaydi. Boshqalar uning darajasida, uning qoshida turgan. Shunga ko'ra ulardan kuladi, u ularni misqil etadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, agarda sizning yoningizga sizning xizmatchingiz rizq bilan kelar ekan, u birinchi oshi boshlasin deydi.
Һәм сез аның янына утырып ашый башлагыз ди. Аның белән бергә утырып, хезмәтчең белән бергә утырып ашый башлагыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Хәтта үзеңнең менә шушы күңелеңдә булган тәкәббүрлегне җиңү өчен һәм күңелеңдә булган горурлыгыннан котылу өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый насихатлар итә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля шуңа күрә Коръән-и Кәримдә бер-береңә карата игелекле булырга, бер-береңә карата яхшы сүзләр әйтергә әмер итә. Ва кулу лин-наси хусна. Бакара сүрәсенең 83-нче аятында Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Кешеләргә яхшы сүз дәшегез" дип. Яхшы итеп дәшегез кешеләргә дип Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә. Ва кул я ибадия якул лати хия ахсан. Һәм әйт минем кулларыма алар иң яхшы сүзләрне генә сөйләсеннәр дип Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля бәян итә. Шуңа күрә инде мөэмин мөселман күңелендә булган авырулар белән көрәшергә тиеш. Аллаһ субханаһу ва тааляга иман китереп, үзендә булган шу көнчелек булсынмы ул, рия булсынмы ул, тәкәббүрлек булсынмы ул, нәфесенә ияру булсынмы ул, башкасы булсынмы ул, менә шушы нәрсәләрдән котылырга һәм арынырга тырышырга тиеш. Инде Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля безнең күңелләребездә әгәр дә тәкәббүрлек ышкыннары ниләр бар икән, аларны юкка чыгарып, күңелләребезне йомшартсын һәм һәрбер мөэмин мөселманга тыйнаклык, йомшаклык дигән сыйфатлар биреп, араларыбызда булган низагларны имин кылып, хәйрлектә, тигезлектә, иман байлыклары белән яшәргә насип итсен. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Инде хөрмәтле җәмәгать, без белергә тиешбез, шушы дөньяда күп мөтәкәббир кеше яшәде. Күп мөтәкәббир халыклар булды. Әмма ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля каршындагылар берсе дә мәңгегә калмадылар. Алар шушы дөньядан киттеләр һәм күбесен Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля һәлак итте. Фиргавун һәм аның гаскәрен, Намруд булсын һәм шуның ише кешеләре Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля аларның тәкәббүрлекләре сәбәпле һәлак итте. Һәм шулар арасында Карун дигән кеше бар иде. Карун дигән кеше, аның байлыгы хәтта Коръән-и Кәримдә китерелә. 40 көчле ират аның ачкычларын күтәреп йөрсәләр дә, ягъни көчкә ачкычларын күтәреп йөри торган булганнар. Шуның кадәр ачкычлары гына булган аның теге складларыннан, алтын, көмеш байлыгы булган складларыннан. Һәм көннәрдән бер көнне ул үзенең яхшы киемнәрен киеп, зиннәтләнеп урамга чыга. Һәм аңа әйтәләр: "Аллаһ Тәгаләдән курык" дип кайберәүләр. Аллаһ Тәгаләдән курык, шушы байлыгың өчен Раббыңны шөкер ит. Һәм тиешле урыннарга байлыгыңны юнәлт, факирләргә, мискиннәргә, мохтаҗларга, башкаларга, әзрәк өлешен бер дигәч, ул тәкәббүрләнеп: "Бу минем байлыгым. Мин үзем моны җыйдым, үзем моңа ирештем" дип тәкәббүрләнеп чыга. Һәм иманнары зәгыйф булучылар әйтәләр: "Эх, безнең дә шуның кадәр байлык булса иде. Безнең дә шуның хәтле байлык, дәрәҗә булса иде" дип өметләнәләр иде. Иман китерүчеләр шушы нәрсәдән сыгыналар иде. Шушы дөньяга алданудан сыгыналар иде. Һәм нәтиҗәсе нинди булды? Аллаһ субханаһу ва тааля шушы карынның үзендә, йортында, бөтен хәзинәсендә җиргә йоттырды. Һәлак булды, юкка чыкты. Тәкәббүрлеге дә бетте. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля каршында иң хәерле бәндә ул Аллаһ Таалядан куркучы бәндә. Нинди генә милләт кешесе булмасын, нинди генә дәрәҗә булмасын, түрәме ул, начальникме ул, гади кылмы ул, гади эшчеме ул, иң яхшысы Аллаһ субханаһу ва тааля каршында ул Аллаһ субханаһу ва таалядан куркучы, тәкъва булучы бәндә. Шуның белән без аерылып торабыз. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля барчаларыбызның калпләрендә тәкъвалыкны ныгытсын. Аллаһ субханаһу ва тааляга тугры кыллар булып, изге гамәлләр кылып, изге сүзләр сөйләп, гөнаһлы гамәлләрдән, гөнаһлы сүзләрдән ерак булырга насыйп итсен.